Мәдәни һәм рухи мирас аша милләт-ара элемтәләрнең тамырлары ныгый һәм традицияләре барлыкка килә. Дагыстанда туган тел татар мәдәнияте иҗтимагый оешмасы, татар милли мәдәни автономиясе актив эшләп килә. Татарстан территориясендә Дагыстан халыкларының 2000-нән артык вәкиле яши. Шушы көннәрдә татар телен һәм мәдәниятен саклау һәм үстерү максатында оештырылган татар теле курслары тәмамланды. Толырак хәбәрчеләребез язмасында. Максаты булган аңа һичшиксез ирешә. Хаҗи Израиль Мөхәммәд Басиров балык бистәсе агротехник техникумында татар телен өйрәнүнең беренче баскычын үткән. Ул Дагыстаннан. Безгә кем ярдәм итә, кем булышта, аларга рәхмәт итәбез. Особенно Раис Татарстан Рустам Минихановга бик зур рәхмәт. Аллаһ риза булсын. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә тормышка ашырылган бушлай татар теле курсларында барлыгы 20 Дагыстан вәкиле белем алган. Менә бу курслар Дагыстан Республикасыннан килгән безнең эшмәкәрләр, җитәкчеләр, гомумән ислам дине белән шөгыльләнүчеләр, безнең вәкилләребез, алар монда килеп һәм читтән торып татар телен өйрәнделәр. Әлбәттә, бу безнең ике дәүләт арасындагы, ике регион арасында дуслыкны ныгыта. Безнең татарларыбызга да, үзебезнең татарларга да Дагыстан халкыннан үрнәк алырга кирәк. Татар теле белән бергә Идел Болгары, Казан ханлыгы һәм хәзерге Татарстанның тарихын өйрәнгән дагыстанлыларга Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгында тантаналы рәвештә сертификатлар тапшырылды. Татар телен белү зур байлык ул диюче башка милләт вәкилләре ким дигәндә хөрмәткә лаек. Мөршидә Җихан, Александр Ишоткин, Виктория Бояринцева, Татарстан яңалыклары.